Шушы вакыт балалар шундый матур күренешле. Һәр яз яшереп, яшәл бакчасы. Икебез дә бер чама. Ябамым, яратып. Зоопарк җәнлекләренә охшагансыз бер яктан. Оныттым инде менә. Роберт Миннуллин кояш белән узышу. Кояш белән узышабыз. Мин чабам, ул да чаба. Ул уза алмый, мин уза алмыйм. Икебез дә бер чама. Яндык, пештек, арып беттек. Мин калмыйм, ул да калмый, узып та китә алмый. Тик кояш кызык итте, болытка кереп китте. Ә үзе болыт артыннан көлгән була җитмәсә. Уза идем мин кояшны, әгәр кереп китмәсә. Журнал укучы жираф. Роберт Миннуллин. Журнал, китап укырга жираф бик тә яраткан. Ләкин укый алмаган. Югарыдан, ерактан башын иеп караган, күзлек киеп караган, тик берни дә күрмәгән, нишләргә дә белмәгән. Кайгыга баткан жираф, уйланып яткан жираф һәм укуның әмәлен барыбер тапкан жираф. Утыра хәзер жираф, бер журнал укып кына, укый жираф кулына бинокль тотып кына. Балкып яшә Татарстан, Хәнәфи Бәдигый. Татарстан саумы туган җирем, саумы Казан гүзәл башкала. Һәр яңа көн иркен Идел йортта дуслык җыры белән башлана. Татарстан Сабан туйлары, Тукай, Сәйдә, Җәлил ватаны, якты нурлар сибеп балкып торсын илебезнең матур алтаны. Татарстан республика минем, тынычлык һәм дуслык бакчасы. Казан, Чаллы, Әлмәт ашаларын, авылларын ямьле барчасы. Татарстан нинди горур исем, яңгырыйсың матур җыр кебек. Дөнья мәйданында даннар явып, мәңге яшәп, шаулап, гөр килеп. Татарстан туган җирем минем, бәхет шатлыкларны алтаны. Ай кояштай сүнми балкып яшә, халкыбызның данлы ватаны. Габдулла Тукай иртә, иртә, дөнья җанлана, мәшрик ягы аллана, кояш чыгып, нурлары төшеп, җиргә ялгана, яктыра кала. Урамнар, кырлар, якын урманнар, таулар, баглар, бакчалар нурга гарык булганнар. Торды халык, уянды, шау-шу һәрбер төшләрдә. Көтү-көтү менмәккә, күккә җитез кошлар да. Шушы вакыт балалар мәктәптә баралар. Букчалары артында, алар гыйлем дәртендә. Айсылу Юлдашева бәхетле бала. Кечкенә генә булсам да, әниемә булышам, өйләнем дә җыештырам, сеңлем дә кашам, бакчага да йөрим әле, ябамым, яратып. Апаларым бик тә әйбәт, каршылыйлар сагынып, дусларым да бик күп монда, уйныйбыз тату итеп. Явада сагынып башмыйм, монда килгәнне көтеп. Сез бәхетле балалар дип әйтә безгә апалар. Дөрестер бу, алдамаслар, ялгыш әйтмәсләр алар. Муса Җәлил бакчачы. Бик уңган безнең бакчачы бабай. Яше үзенә 90-да бугай. Ул кояш белән бергә кузгала. Кирәген ала, җиңен сызгана. Түтәлләр казый, гөлләр утырта. Алмагачларның башларын карка. Түтәлне тутырып үсә җиләкләр. Нәркиз, миләүшә, сөмбел, һәммәтләр. Язын бакчага кайталар кошлар. Безнең кадерле, канатлы дуслар. Бигрәк күңелле май башларында, кайнар яфрак ярган чагында. Шул чакта бабай кинәт яшәрә. Таларга карап, күзе яшьләнә. Бу талар бер көн үсеп җитәрләр. Яшьләр бакчаны мактап бетәрләр. Үлсә дә бер көн безнең бакчачы, һәр яз яшереп яшәр бакчасы. Шаллар сагынып, дусты карагай, нинди бәхетле бакчачы бабай. Сыгая минка малая, мине тиемне малая, ике комахуна, батасы да пыскысы да, ике комахуна, мине нимне малая, оялсам да зуаста, минем өчен савыт саба ояп кузны баста. Мин девеним малая, камыл ясау гаялым, киз белән куту касалам, көндез биби яйкалым. Мин деветием малая, акылы да тыйнакта, сузаем жибеп ятма, тылышта мин жинакта. Нокта муына шеемнең бик күп уңай аклая, мин дә исемиятемнең иң асыл сыйфатлая. Муса Җәлил, җилләр, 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 исегез, болытларны кисегез, зәңгәр диңгез өстендә ак дулкыннар ишегез, алтын бодай кырларын тибрәндереп үтегез, боз тауларын карга, төньякларга китегез. Җилләр, җилләр, сез җитез, сез исәсез, нинди тиз, тик бер сорау бирергә, зинһар рөхсәт итегез. Җир йөзендә шундый тук, шундый иркен тормышлы, шундый киң һәм шундый нык, шундый матур күренешле, әллә ничә диңгезле, әллә ничә урманлы, шат кояшлы, көндезле, тагын берәр ил бармы? Җилләр, җилләр әйттеләр, мондый ил тик бер генә, чәчәк кенә, гөл генә, безнең туган ил генә. Йылдыз Шәрәпова әни сүзе. Әни безгә еш кына зоопаркка илтән ди. Энем риза, әйдәсен, булмадык бит күптән ди. Әни әйтә, бер илтсәң, тиз генә алып кайтмам. Зоопарк җәнлекләренә охшагансыз бер яктан. Әтәчләр күк сугышасыз, ду килеп, ит уздырып, хәтта кылана беләсез, маймылны да уздырып, ә хәйләгә килгәндә төлкене дә җиңәсез, киреләнергә дигәндә дәү мөгезле кәҗәсез. Шуңа зоопаркка илтсәм, бик тә теләп алырлар. Әле алай гынамы соң, рәхмәт әйтеп калырлар. Әни безгә шулай дия. Беләм инде, шаярта. Бездән башка ни эшләсен соң? Ул бит безне ярата. Шаянар, шуклар булсак та, түгел без аңа артык. Ә шулай да җиткәндер шул, кеше булырга вакыт. Син әкрен генә әйтеп торасың, мин аннары әйтәм. Ну, кычытай. Ә каян белим мин? Оныттым инде мин аны. Хакимҗан Халиков, китап докторы, әбиләр дә алар Бәбиләр дә авырый, салкын тисә, аз гына дару кирәк барысына. Чирли хәтта китап та. Ник чыннан да бит ертыла, ул бит көн дә тотыла. Там шуны чак кына авырдырма, чак кына. Чирен шуны күрәм мин, дәвасын да беләм мин. Китапларын чирләсә, үз кулыннан килмәсә, миңа китер туктыры. Мин аларның докторы.